Кыз бирәм, парлы мендәр ясарга кирәк. Икмәк майларга менә канатлар җәям. Алайлар чыгар. Менә нинди уңган авылының агабиләре миңа ярдәмгә килде. Бер үзең генә эшли торган шул эш түгел бит ул, килен кыз бирү. Һәр нәрсәне киңәшләшеп шулай эшләйбез без. Кызлар, эш бар бит дигән, менә авылымның агабиләре биреп кырга җыелдылар. Килеп тә җиттеләр. Әйе. Чакырганга рәхмәт. Чакырганга рәхмәт. Бәй, киңәшле эш таркалмас ди бит. Әбиләрем шулай. Безнең күп бала кешеләре сәкенең теге башында берәмләп тегеләрдән чыккан бер җөн каз канатын сыдыра барадыр я. Парлы кешедән генә тотып торалар мендәрне. Бында тотып тора, парлы кеше мендәр тутыра, шушылай җөнле алып, менә парсыз кешедән мендәр тутырып тормайлар ие. Менә шушылай иттереп, шуннан шул мендәр тутырасы көнне бит инде җегетләр каяндыр ул фирмада гына булгандыр ул күгәрчен, ике күгәрчен алып киләләр тотып. Пар күгәрчен. Шуның җөнен теге җөннәр белән бергә тутыралар. Күгәрчен җөнендәме? Күгәрчен җөнендә. Күгәрчен җөнендә. Пар күгәрченнәр күк гөрләшеп яшәсеннәр, тату яшәсеннәр, бергә яшәсеннәр, дия-дия үзенең догаларын укый-укый, шушылай итеп мендәр тутыралар. Безнең менә Зәйтүн апабыз бит инде авылыбызның иң олы өлкән апасы. Сугыш чоры баласы, сугыш чорында ятим үскән бит инде. Ятим кеше бит инде, бөтен эшкә дә оста ул. Кулы бәйләмен бәйләү, чигүен чигә, челтәрен бәйләй. Бүгенгесе көндә дә ни? Шундый актив апабыз, матур шигырьләр сөйләй. Эзем бастырыклап бер арба, җырлай-җырлай сабан сөрә биек тауда. Син картлыгым, ник иртә килдең, минем адресны син кайдан белдең? Иртән торам да кичләрен көтәм, минем яшьлегем көтмә шул бүтән. Суларым бетсә, барам коега, көн узган саен күңел буега, егып йөрмәдем, гомер узганны үзем сизмәдем. Бу чәчкәләргә нигә ак төшә, яшьлегем белән картлык көрәшә. Картлык көчле шул, яшьлекне җиңде. Хәлсез беләккә тамырлар үтә, картайгач кына бар эш тә бетә. Мендәрне әйбәт кабарсын өчен шушы сыдырганны салып кушалар. Теге җөн бик нык кабармай, бу күпергән саен менә селкеткән саен күперә, йомшак була. Шуңа салалар моны. Мама лып итә дә утыра. Шуңа моның теге хатын иярдә эләкмәй болай итеп сыдыргач менә йомшак гына була. Урманнарга керсәң, аптырайым, яшь имәннең бөгелгәненә, яшь имәннең бөгелгәненә. Үзем дә бит шуңа хәйран калам, сезнең өчен өзелгәнемә, сезнең өчен өзелгәнемә. Чиста булсын, күңелләре саф булсын, үзләре таза булсыннар, тату булсыннар, бәхетле булсыннар, тәүфиклы булсыннар, Ходай Тәгалә телим. Бәбәйләр кайтсыннар, бәбәйләре дә тәүфиклы булсын, гомерле булсын, гомерле булсын, кешеләргә миһербанлы булсыннар.